Хәзер актуаль әңгәмә кунагы белән таныштырыр вакыт җитте. Сүзне хезмәттәшем Айзилә Батырхановага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татар телен саклау һәм үстерү, балаларда туган телебезгә мәхәббәт уятуны максат итеп куйган Шаян ТВ балалар каналына 3 ел. Шушы вакыт аралыгында телеканал зур уңышларга иреште. Күптән түгел Татарстан Республикасы президенты каршындагы Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ балалар каналы «Мин татар баласы» бәйгесен оештырды. Нәтиҗәләрне игълан итәргә һәм алдагы планнар турында сөйләшергә дип бүген студиябызга Шаян ТВ телеканалы башкарма директоры Рамиля Сахабетдинова килде. Исәнмесез, Рамиля Ахмадзакировна? Хәерле көн, Айзилә, хәерле көн, кадерле тамашачыларыбыз. Әгәр дә милләтне көчле һәм бөек итеп күрәсең килсә, шул милләтнең баласы булуың белән горурлан дигән бер акыл иясе. Менә бәйгенең исеменнән күренгәнчә, «Мин татар баласы» дип горурланучылар саны күпме? Нәтиҗәләр сөендерерлекме? Әлбәттә, без менә безнең Шаян ТВ каналында төп максаты бит инде ул татар теленә мәхәббәт уяту һәм безне татар балалары карый. Татар балалары безнең каналны карап үсәләр һәм менә безнең «Мин татар баласы» дип бу бәйгегә исем бирүебездә ул бердә гаҗәпләнерлек түгел, чөнки безнең республикабызда балалар «Мин татар баласы» дип үсәләр һәм без төрле милләтләр белән бергә дус, тату яшибез. Шуңа күрә инде бу бәйгенең төп максаты да ул безнең менә татар халык авыз иҗатына игътибар итү. Татар халык әкиятләрен, татар халык мәкальләрен, татар халык табышмакларын тагын бер кат искә төшерү. Һәм менә әлбәттә инде бу бәйгегә әзерләнер алдыннан балалар иң беренче халык авыз иҗатын өйрәнергә тиешләр иде. Аннары соң инде менә үзләренең иҗатларын алар рәсемгә төшерергә тиешләр иде һәм шулай ук кул эшләрендә. Әлбәттә инде менә без бу «Мин татар баласы» бәйгесен, республика күләм иҗади бәйгене без 1 июльдән Татарстан Республикасы каршындагы татар телен үстерү һәм саклау буенча комиссиясе белән бергә башлап җибәрдек. Әлбәттә инде башланганда без бик шикләнгән идек, чөнки кул эшләре буенча безнең өчен беренче бәйгебез, чөнки бик озак еллар дәвамында инде җырлар, бию, безнең бит инде шундый сәнгатьле сөйләм буенча бәйгеләр оештырадыр идек, монда эшләр килерме икән, кул эшләре, ул бит бик җентекле, аны тырышып эшләргә кирәк. Аннары соң менә бу каян килде, без бер очрашуда Марат Готов улы Әхмәтов белән бер очрашуда ул безгә әйткән иде. Мин Мамадыш районында булып кайттым. Анда шундый зур күргәзмә ясаганнар, кул эшләреннән, рәсемнәреннән. Сез дә бу күләмне район күләмендә генә түгел, ә бу иҗади бәйгене республика күләмендә үткәрегез әле, әйдәгез әле дип безгә ул матди ярдәм итте һәм без аны шулай башлап җибәрдек. 1 июльдән башлап җибәрдек. Безгә 324 эш килде. Хәзер ул эшләрне әлбәттә без бит инде рәсем сәнгате буенча, шулай ук безнең сынлы сәнгать буенча без һөнәри белем бирүчеләргә игътибар иттек һәм безнең Казан шәһәренең халык сәнгате һөнәрчелеге техникумына мөрәҗәгать иттек. Аның җитәкчесе Рушания Кыяметдиновна Сәүбановага шундый тәкъдимне ул бик шатланып кабул итте һәм әйдәгез, бездә бит инде Татарстан Республикасының рәссамнар берлеге әгъзалары эшли, бездә профессионаллар эшли һәм менә без жюри белән алардан инде без жюри булды. Без жюри белән бергә эшләдек. Үзебезнең өчен бик зур ачыш булды бу. Безгә Бөгелмә, Мамадыш, Сарман, Лаеш, Казан, шулай ук бик күп безнең бөтен республикабызның бөтен районнары кушылды. Һәм әлбәттә менә мин ата-аналарга да, балаларга да, укытучыларга да рәхмәт белдерәм. Шушы кыска вакыт эчендә безгә 324 эш килде. Без аннан 40 эшне сайлап алдык. Һәм әйтеп китергә кирәк әле яшь үзенчәлекләрендә, чөнки без бит инде бөтенесен бергә бәяли алмыйбыз. Безнең монда 4 номинация булды. Бу рәсем буенча 7-10 яшьлекләр, шулай ук рәсем буенча 11 һәм 15 яшькә кадәрле булды. Ә кул эшләре буенча инде безнең шулай ук 7-10 һәм 11 һәм 15 яшькә кадәрле балалар шушы номинацияләрдә көч сынаштылар.
Һәм менә бу 40 эш чыкты онлайнга Шаян ТВ сайтында барды улаймы. Онлайнда бик күп тамашачылар безгә ярдәм иттеләр. Алар да иң яхшы эшләрне сайлап алырга ярдәм иттеләр. Һәм нәрсәгә безгә шундый кызык эшләр китте, менә ул 40 эштән 20 эшне сайлап алу бик авыр булды. Чөнки һәрбер эш үзе бер уникаль очрак дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Менә алыйк әле безнең табышмакларны гына ничек ясаганнар. Алар аны уен рәвешенә ясаганнар. Анда рәсеме бар, ачасың тактадан ясаганнар инде алар аны. Һәм аның табышмакны дөрес ачасың син юкмы? Мәсәлән, теге фантазиясе бик көчле кәбестәне алар ничек ясаганнар рәсемне. Менә гади генә рәсем ясарга була бит, нәме? Алар аны ясаганнар, менә 1000 кат тун кигән. Бу нәрсә була инде дип индеме? Әлбәттә 1000 кат тун кигәч инде ул кәбестә икән. Бу методик ярдәмлек тә булып торала киләчәктә. 28 октябрь көнендә күп телле мәктәпләр, Адымнар Казан мәктәбендә бик зур күргәзмә оештырдык һәм ябылу тантанасына Бөгелмә, Мөслим, шундый ерак районнардан килгәннәр балалар, Мамадыштан, аларны без бик зурлап сәхнәгә чакырып, аларны бүләкләдек. Шулай ук безнең Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Гатыфулы Әхмәтов үзе килде. Аннары Татарстан Дәүләт Советының фән һәм мәгариф комиссиясе рәисе Айрат Ринатулы Зарипов килделәр. Алар балаларны котладылар. Аннарысын үзләренең күргәзмәне дә балаларга бик ошады. Үзләренең эшләрен күргәзмәдә күрделәр. Без бит инде өйрәнгән, безнең шундый зур рәсемнәр килә дә, алар күргәзмәләренә җирибез. Ә балалар үзләренең эшләрен күргәзмәдә күрделәр. Һәм әлбәттә аларда мин татар баласы дигән горурлык туа инде. Чөнки алар шул бәйгедә катнаштылар. Шул бәйгенең өйрәнеп килгәннәр, бөтен халык авыз иҗатында, әйме. Бу ике баскычлы дип әйтәсем килә, чөнки беренчесе бит инде үзебезнең татар мәдәниятын, татар халкының мирасын өйрәнделәр һәм шуны иҗат итеп үзләре күрделәр дә. Һәм алар гына түгел, без дә күрдек. Һәм менә шушы күргәзмәләр безнең дәвамлы булачак. Әлегә ул безнең Адымнар Казан мәктәбендә була. Аннары ул безнең Адымнар Актаныш мәктәбенә китәчәк күргәзмә булып. Шулай ук Адымнар Чаллы, Адымнар Алабуга дигән мәктәпләрдә ул безнең инде булачак. Шундый зур күргәзмә, аны балалар таныша ала һәм иң мөһиме, шушы районнардан кемнәр җиңгән, менә шул мәктәпләрдә дә шушы күргәзмә эшләячәк. Менә бит. Никадәр зур уңыш, чынлап та. Димәк, инде бәйге үз алдына куйган максатка иреште дип 100% әйтә алабыз. Әлбәттә инде, менә мин хәзер безгә шундый рәхмәт хатлары язалар. Безнең шундый балаларыбызны зурладыгыз. Без бит инде өйрәнгән җыр, бию буенча гына сәхнәгә чыгарып котларга. Булар инде шундый эшләрен күрсәтә алдар һәм үзләрен дә күрсәтә алдар. Мин аннары Айзилә нәрсә әйтәсем килә, менә безнең бит инде шундый сынлы сәнгать буенча да бөтен дөньяга танылган Бакый Урманчы бар, әйме. Харис Якупов бар. Бик күп безнең бит инде Лутфулла Фаттаховлар бар. Безнең рәссамнарыбыз бар. Менә яшь буын килә, яшь буын үсә. Без аларны күреп үстерергә тиеш һәм безгә инде менә Марат Гатыфулы безгә шул бәйгене ышанып тапшырды икән, без аны киләчәктә дә тагын зурайтып, тагын да эчтәлеклерәк эшләмәкче булабыз. Чөнки әле беренче тапкыр гына эшләдек һәм безнең киләчәктә Бакый Урманчылар да килеп чыгар дип уйлыйм. Аннарысын менә гаилә кыйммәтләре бүген бик бит инде актуаль. Бу рәсемнәрне ясаганда, бу кул эшләрен ясаганда әлбәттә әтиәннәрдә читтә калмагандыр, алар бергә эшләгәннәрдер, ләкин менә безнең жюри, безнең инде анда гаилә берләшә дигән сүз. Гаилә дә берләшә дигән, әйме, аннарысын менә безнең жюри рәисе, ул безнең инде рәссамнар, Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы, ул Мансур Бакиров. Аннарысын безнең бик танылган ул инде остаз үзе Риздә Юсупова. Менә шундый бик күп жюрилар белән алар таныштылар менә шушы нидә бәйгедә, һәм аларга һәрберсенең үзенең үзенчәлекләрен алар аңлаттылар. Без үзебездә бик күп нәрсәгә өйрәндек, чөнки кул эшләрен бит аны бөтенсе дә булдыра алмый. Анасы бит алга таба һөнәр сайлаганда да, димәк, иналар менә бу техникумга
теге ничек дип әйтим, имтиханнарсыз да кирип ките ала дигән сүз бит инде. Әлбәттә, менә бик яхшы идея бирдегез. Айзилә киләчәктә менә аны да кертергә кирәк, чөнки кайбер балалар бит әле районнардан, авыллардан без килделәр, әйме, бик күп авыллардан балалар катнашканнар иде. Һәм алар бит әле белмиләр, кая укырга, кая бу һөнәргә белемне кая алырга икәнлегенә бәлки белмиләрдер, әйме күбесе. Без менә шушы жюрилар аркылы, шушы бәйгеләр аркылы балаларга не бирергә тиеш, юнәлеш күрсәтергә тиеш, һөнәр сайлаганда да менә бик үзенчәлекле бәйге бу. Шуннан да зур эш башкаргансыз. Һәм шундый әйтергә кирәк, Шаян ТВ балалар каналы ул бит инде яшьтән үк милли үзаңны тәрбияләүдә, әнә шул милли горурлык хисе, ягъни мин татар баласы дигән менә шушы хисне уятуда әйтеп бетергесез зур эш алып бара. Һәм тиздән инде без инде аны әйтеп үттек, сезгә 3 яшь була, әйеме, анда да зурлап әзерләнәсездер. Әлбәттә инде менә 3 ел элек, бу 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты идеясы һәм ярдәме белән Шаян ТВ каналы ачылып китте. Ул безгә үзе килде. Рөстәм Нургали улы балалар белән ул бит инде хәзер гел тыгыз элемтәдә Шаян ТВ эшли башлагач та безгә килде. Безнең хезмәтебезне бик бәяләде. Инде без аңа бик рәхмәтлебез. Әлбәттә, менә шундый җитәкчеләр булганда, менә шундый безгә шундый ярдәм булганда, без үзебезнең татарлыгыбызны тагын да күтәрәчәкбез. Һәм 9 ноябрь көнне безнең филармониядә булачак бик зур бәйрәм. Без анда безнең балачак җыры дигән проект безнең бар. Без инде аны январь аеннан бирле эшлибез. Балачак җыры проектында безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен үстерү һәм саклау комиссиясе белән бергә эшлибез. Без анда балалар җырларын, авторларын табабыз. Анараларга аранжировкалар эшләттек, анарсын клиплар эшләттек. Хәзер менә тәкъдим итү кичәсе булачак 9 ноябрь көнне. Без комиссия белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бик безгә ошый, чөнки алар безгә матди ярдәм генә түгел, бөтен яктан да киңәшләре белән ярдәм итеп торалар, чөнки киңәшле эш таркалмас дибез инде. Бик матур фикерләр, бик зур рәхмәт, Рамил Әхмәт Закировна, әлбәттә инде эшегез гөрләп барсын дигән теләктә калабыз.